тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Самара өлкәсе Шигоны бистәсендә 40 ел элек якты дөньяга аваз салган Сулейманов Камил Зәкәрия улын чакырып алабыз. Сәер һәм шул ук вакытта матур юбилее белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлнур, кызлары Алия һәм Нурсина, әтисе Зәкәрия, әнисе Рәйсә, энесе Али тормыш иптәше Рина балалары белән, сеңлесе Асия тормыш иптәше Рушан балалары белән, барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләбезнең беренче шәшкәсе, олы сөенешебез, ышанышыбыз, ныклы таянышыбыз булып, безнең улыбыз Камил якты дөньяга карлы-буранлы февраль аенда туды. Тырышулыбыз кечкенәдән үк бик җитди, акыллы булып үсте. Мәктәптән соң авыл хуҗалыгы академиясында һөнәри белем алды. Үз юлында яраткан тормыш иптәше, сөекле киленебез Гөлнурны очратып матур гаиләләрен кордылар. Татлылыкта һәм мәхәббәттә ике игезәк кызлары, татлы оныкларыбыз Алия һәм Нурсинәне үстереп, бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә яшәп киләләр. Балабызның тормышына сокланабыз. Безгә әти-әнисенә һәм кардәшләренә дә бик мәрхәмәтле булуы өчен рәхмәт укып, бары изге теләкләрне генә юллыйбыз. Күңелемнең якты кояшы, сулар һавам минем, җан юлдашым, бердән-берем, яраткан ирем. Гомер җилләре яшь каендай адам баласын җиргә төрле сынаулар аркылы ия. Әгәр аны терәге булмаса, ул шушы июльләрдән сыныпта калырга мөмкин. Мин дә яшь каендай кыз чагымда сиңа ышанып гомерлеккә җаннарыбызны бәйләдем. Һәм Аллага шөкер, бер генә дә бу эшемә үкенмәдем. Ике кызымны үстергәндә син аларга төрле яктан да олы үлге булдың. Кырыслыгың да, кирәк вакытта төпле һәм җитди сүзеңдә балаларыбызны тәрбияләгәндә ярдәм итә. Бүген юбилеең белән котларга керешер алдыннан, иң беренчедән миңа хатын-кыз бәхете татытканың өчен рәхмәт әйтәсем килә. Белеп яшә, син һәр вакыт минем йөрәгем түрендә. Теләгем бер генә, картлык көне безгә кадәр барлы килеш алда да атлыйык. Матур юбилейга җиттең, сине котлап китием. Иң җылы теләкләрне йөрәгемнән бирәм. Синең өчен иң хуш исле гөлләр үстерер идем. Кирәк булса учларыңда йөрәгең куер идем. Ирем диеп сөеп сине горурланып кабатлыйм. Ак кышларда яннарыңда парлап сөенеп атлыйм. Юбилеең котлы булсын, яшәйсән сау гына. Яннарымда һәр вакытта тик терәгем бул гына. Кадерле әтиебез, әниебезнең сүзләренә кушылып, без дә сине матур юбилей тантанаң белән котлап китер идек. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык телибез. Рәхмәт сиңа аталарча кайгыртып, безне яратып үстергәнең өчен. Бар куйган тырышлыгыңда бушка булмас. Алда да йөзегезгә кызыллык китермичә яшәргә ышандырабыз. Рәхмәт сиңа газизәткәебез булган өчен безнең тормышта. Син һәр вакыт гадел, батыр булдың, иң акыллы һәм иң тырышта. Бәйрәмеңдә бүген сине котлап, олы сөенечләр телибез. Синнән дә ул якынарак кеше, безнең өчен ышан, белмибез. Хөрмәтле Камил Зәкәриевич, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның җылы теләкләрендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Kütüplerle alasın, şatlanıplar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç günelinde, beyram tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip köngül aşık, köngülün şun demelle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler.
tilekler. Nasip bulsun baxtli kelajaklar. Tug'an kun ul bo'laklar, ham qanotli tilekler. Nasip bulsun baxtli kelajaklar. Tort! Kütüplerle ağlasın, şoplanıplar ağlasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün bo'laklar, hem qanotli tilekler. Nasip bulsun baxtli kelajaklar. Tuğan gün bo'laklar,